Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Мингәр авылында яшәүче Давытова Нурҗихан Мөхәммәдхан кызын 65 яшь тулган көне белән котлыйбыз. Кадерледән кадерле әниебез. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Без һәр вакыт сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомрем, кояш кебек синдә бер генә. Кадерле әниебез. Ихлас күңелдән сине туган көнең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче, олы җанлы изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, хәвеф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Үстергән балаларыңның игелеген күреп оныклар сөеп, безне сөендереп озак яшәүеңне телибез. Көннәрнең шатлык белән үтсен, гомереңне сәламәтлек, тынычлык белән яшәргә язсын. Иңнәрендәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Балаларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр белән генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны, бүгенге матур тормышка куанып, безгә терәк һәм кирәк булып, әтиебез белән 43 ел янган гаилә учагын сүндермичә, тигезлектә яшәүеңне телибез. Кадерле әниебез. Яшь әләне 100гә кадәр шат күңелле булып гомер ит. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай кирәк бит. Безнең күңел һәр чак сиңа тели иң изге теләк, җир йөзендә синнән башка бер кем юк кадерлерәк. Озын гомер бирсен Ходай дибез, кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр сиңа яхшылык. Син булганга күрә әниебез, бу дөньяда бары нур гына, нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен, озак яшә, исән бул гына. Туган көнең юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, аз булыр күк синең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күгең. Без калабыз шушы теләктә. Иң изге теләкләр белән кызың Гөлүсәм, кияүең Радик, улың Илнар, оныкларың Ләйсән, Рәмис, Ислам, Илсаф, Илүс. Бу теләкләргә әтиебез Ринат та кушыла. Табигатны һәр көнедә җылы аяз тоела, күңел кояшы әгәрдә сүрелмигел балкыса. Табими, табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга, янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Туганнар сау сәламәт, шул зур байлык дөньяда, ник бейеми утырыйк бит, кештәр барда җаннарда. Табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк
Güllerge de yaşarga Gönüller tip bir-birine Gürlep girek yaşarga Gönüller tip bir-birine Kadri kirek belirge Gürlep girek yaşarga Икенче апрель көне Пүкәл авылында яшәүче Мусабаев Талип Ислам улының юбилее. Кадерле әтиебез, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 60 яшь тулу уңае белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, улы юлга чыгарганчы әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, теләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син балаларыбызга да ягымлы дәвәти. Өебез һәрчак ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып озак гомер итегез. Алда көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга синеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа. Әти, сиңа язгы кояш нурлардай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек-саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Роза, кызларың Рузилә, Гүзәл, кияүләрең Айдар, Рөстәм, аныкларың Диләрә, Әмир, Зилә, Сәйет. Бүген әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алсышын күңелләр, яклы хисләреңнең бәйрәмең. Котлы булсын әткәй туган көнең, улларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, улларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен.
бәхет шатлыкларга күмелсен. Иләбәр авылында яшәүче Ярулина Нурания Госман кызына 50 яшь. Әниебезне матур юбилей белән котлыйбыз дип башлана котлау хаты. Кадерле әниебез, сине ихлас күңелдән туган көнең 50 яшьлек юбилей белән тәбрик итәбез. Тормышыңда уңышлар, какшамас сәламәтлек телибез. Һәр гомернең кышы көзе була, ә синеке һаман җәй килеш. Кешелеген сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Тулы тормыш белән яшисең син. Нәтиҗәсе мәгълүм һәркемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Кадерле әниебез, туар таңнарың тыныч, гомерләрең бәхетле булсын иде. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел булганың өчен барыбыз да сине яратабыз. Алтын куллы, киң күңелле булуыңа сокланабыз. Киләчәктә балаларыгызның игелеген күреп, оныкларга синеп, алардан куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә ясын иде сезгә. Әтиебез Дамир белән тыныч кына янган гаилә учагын сөндермичә, гомер күзләрегезне тигезлектә яшәп үтегез. Бүгенгедәй сөйкемле бул, бүгенгедәй бәхетле бул. Җәй гөлләр үскәндә дә, яз яфраклар ярганда да, көз җилләре искәндә дә, җиргә карлар яуганда да, матур таңнар туганда да, кояш җылы нурын сипкәндә дә. Матур көләч йөзең һәр вакытта безне сөендереп елмайсын. Авырлыклар күрмә тормышыңда, начарлыктан күңелең сынмасын. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, аз булыр күк синең хөрмәткә. Ныклы сәламәтлек, бәхет телибез, без калабыз шушы теләктә. Зур хөрмәт белән балаларың Илнар белән Ләйсәм, Айдар белән Аня, оныкларың Айгизә, Әмир, Альмир. Бу теләкләргә әтибез һәм кодагыең Рәшидә дә кушыла дип тамамлана котлау хаты. Күзләре җитә биек моң суланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Йыракларда синнән яшәсәм дә, йөрәгемдә һәр көн син минем. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Мәрхәмәтле газиз әнием. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Ел артыннан еллар ага гомерләр уза икән. Яшь йөрәкле ирләргә дә 50ләр тула икән. 50ләрдә ир егетнең иң җилле чагы була. Йөрәге яшь, күге биек, кесәсе калын була. Шуңа күрә эш почеттан урыны түрдә була.
Данлауларның иң зурысы ул туган көндә була. 1 апрель көнне Шәмәрдәндә яшәүче безгә кадерле булган Шамилов Илһам Кави улының 50 яшьлек юбилее. Илһам абый, бүген синең көн. Төпле, җитди, чыдам, сабыр холыклы, мәрхәмәтле, кадерледән кадерле син. Сезнең гаилә, җәмгыятьтәге урыныгыз, дәрәҗәгез, янәшәгездәге кешеләр барысы да синең төпле фикерле, ныклы кеше икәнеңне раслый. Ул гына да түгел, тәрбияле, акыллы, чибәр, уңган 2 малайның һәм 1 кызның әтисе булуы синең сабыр һәм чыдам икәнлегеңне күрсәтә. Өстәвенә без сине ярдәмчел, олы җанлы, шаян күңелле, башкаларга үрнәк кеше буларак та беләбез. Шуңадырмы, бүгенге бәйрәмеңдә сиңа теләкләрнең иң гадиен, иң изгесен чын күңелдән килә юлыйсың. Саулык сиңа, сәламәтлек, бәхет, шатлык, куанычлар, тормыш иптәшеңнең гаилә җылысына сыйнып, балаларыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, озын гомер ясы булып яшәүеңне телибез. Эшеңдә таң да зур үрләргә менеп, балаларыңа, Алла кушып булачак оныкларыңа үрнәк булып калуыңны телибез. Кеше гомерен нигәдер еш кына ел фасыллары белән чагыштыралар. Яшьлек дәрте белән янып киеп, җәйләрне уздырып, илне тутырып йөргәндә, кинәт кенә илкәю, гомер көзенә якынлашу кебек сүзләр белән күңелгә моңсу чал йөгертәләр. Аныклабрак уйлап карасаң, көз ул салкынын да, җылысын да, муллыгын да матур төсләргә күмелгән кабатланмас бер чор. Халыкта күзләрнең җимеше тотылырак дигән әйтем дә йөри. Ә бу бит чынлап та шулай. Кеше дә яшәгән саен зирәгәя, тәҗрибә туплый. Нәкъ менә синең кебек тормышчан, олы җанлы, хөрмәткә лаек, төпле акыллы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер олы кешегә әверелә. Син дә бүген яраткан балаларыңның, Гөлшат апаның таянычы, кадерлесе, туганнарыңның хөрмәтле, үрнәк өлгесе булып гомер көзенә аяк басасың. Матур да, җылы да, мул да, югалтусыз да булсын әлеге чор синең. Чөнки әле кышлар бар. Олы кеше солы төшө дигән 80 яшьләрне узган кешеләргә әйтә торган әйтемнәр бар. Якыннарыгыз алдында ялыйсы яңа үрләр бар. 100-нче тутырганда телисе изге ният, теләкләр бар. Ә хәзергә исә юбилеең белән сине. Син булдыклы уңган гына түгел, син якын, яраткан һәм хөрмәтле безнең өчен. Без синең белән бик горурланабыз һәм яратабыз. Зур уңышлар телибез сиңа, хафалар йөрсен качып, сезнең янга килсен бәхет ишекне тибеп ачып. Чир-чирлар дөньяда синең барлыкны белмәсеннәр, кайгылар аяк астында буталып йөрмәсеннәр. Бүген бәйрәм, күңелең бәйрәмнән üzülмәсен, тән картая, җан картаймый, дәртегез сүрелмәсен. Тәгәрәп гомер ямгагы менсен биек үрләргә һәм котларга ясын сине 150 белән дә. Иң изге теләкләр белән яраткан тормыш иптәшең Гөлшат, балаларың Алисия, Илфар, Ирек, киленең Чулпан, әбиең Әминә, Ришат, Алмаз, Илсияр, Альмир, Илиза һәм барлык туганнарың. Гомер үтә, күзләр җитә, яшь бара диләр имеш. Йөрәк картая уны белми, ял 18-дә килеш. Ярсып тора, ташып тора, жанда сөюк хисебез. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемә 18. Ярсып тора, ташып тора, жанда сөюк хисебез. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемә 18. Бастап яшәү түгел, дөрләп янарга кирәк. Яшьтагыдай һаман ут әле йөрәк. Ярсып тора, ташып тора, жанда сөюк хисебез. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемә 18. Partayını belli күңел, чәчләрдә генә көмеш. Яшь барган сайын гомерләр, кадерлерәк мең өлеш. Ярсып тора, ташып тора, жанда сөюк хисебез. Миңа ничә яшь булса да, йөрәгемә 18.
Ярсып тұра, ташып тұра, жанда сүйік хисебіз. Миңа неше яш болса да, жүрегіне 18. Миңа 54 болса да, жүрегіне 18. Хөрмәтле Сабад укыннары хезмәткәрләре, 1 апрель көнне безнең кадерле әниебез Фатхуллина Гөлчәчәккә 50 яшь тула. Аны без, ягъни уллары Наис һәм Дилүз сезнең дулкыннар аша алтын юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз. Әниебез, син безнең өчен һаман япь-яшь, дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Тормыш барышында без агарткан чәч бөртекләрең, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән яки үзебез дә белмичә рәнҗеткән булсак, гафу ит. Алдагы көннәрең шатлык белән үтсен. Гомер юлларың кайгы хәсрәт күрмин. Һаман шулай әти белән бер-берегезгә терәк булып, сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Өебезнең яме бит син әни. Без бала вакытта 2 гаилә бер фатирда кысылып кына яшәдек һәм тыйнак кына тормыш алып бардык. Син бер кайчан да безне җиксенмәдең, артыгын шаярып ташлаганда да тиргәмәдең. Әти әни исән булгач, кичкенә генә фатирда зиннәтле сарай кебек тоела иде. Хәзерге катлаулы заманда тормышлар бик җиңел булмаса да, әни синең уңганлыгың, әтиебезнең тырышлыгы белән без аның авырлыгын сизмибез. Эш иратны тәрбияләп торуы җиңел түгелдер. Ашаган белми, тураган белә дигәндәй, кайчан кайтып керсәк тә өстәл тулы ризык, чиста итеп җыштырылган җылы өй була. Синең безгә күрсәткән хезмәтеңне берни белән дә үлчәп бетерерлек түгел. Олыгайган көнеңдә ул изгелекләрең сиңа игелек булып кайтыр дип ышандырабыз. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, әни. Иңнәреңә кунган шәфкать фәрештәләре сине бер кайчан да ташламасын. Якыннарыңның, багаларыңның хәсрәтен күрергә язмасын. Сине Ходай сәламәтлектән аермасын һәм әтиебез белән тигезлектә, муллыкта гомер кичерергә язсын. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын әни юбилеең, матур булып атсын таңнарың, рәхәт яшә, игелеге кайтсын син үстергән 2 балаңның. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Өебезне җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә, шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Рәхмәт сиңа, әни. Безнең бу теләкләргә әтиебез Назим да кушыла. Әлегенә сабый идек, әлегенә бәләки. Ни арада ягыздан ышкан без әни әти. Ышырдык та аны түгел, бүген дә бала дисез. Яшәгәнчә без дип канат, яшәгәнчә без дип канат кага торгансыз битсез. Әти әни теләкләрем, күкрәкләремдә таша. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Яшьлегебез үтте диеп, уфтанып утырмагыз. Сезнең яшьлек көзгесебез, сезнең яшьлек көзгесебез безгә генә карагыз. Сабырлык ул әни синнән, батырлык әти синнән. Тормыштагы түземсезлекләр генә үзебездән, мәрхәмәтлекләр сездән. Әти
де хаман бала булып калабыз. Хәлләрнең төрле чагы бар, хәлләрнең төрле чагы бар, сездән көчләр алабыз. Вакытлары җитми диеп көянләнгәнегездә, сезнең кадәр булмасак та, сезнең кадәр булмасак та, сез дип янарбыз без дә. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Яшәсәм иде зурлап. Байлар собасында яшәүче Бигзянов Аркадий Васильевичка 90 яшь. Әтиебезне олы юбилее белән котлыйбыз. Кадерле әтиебез, үткән елларыңа карамыйча 100гә кадәр яшә кешеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син. Рәхмәт яусын барысы эчендә. Имән кебек ныклы рух синдә, давыл кеше яши җаныңда. Шатлык борчулары бу дөньяның йөрәгендә кайный каныңда. Сыкланмаган кеше сирәк сиңа, син күпләргә яшәү өлгесе. Яшь әле җирдә бик күп еллар булып безгә вөҗдан кызгысы. Кадерле әтиебез, сине олы юбилең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сәламәтлек, мул рәхәт тормыш бездән сиңа теләк шул. Һәр туган таңга синеп, Ходай биргән гомереңне күңел тынычлыгы белән яшәп үткәр. Шәфкатьле, киң күңелле, олы җанлы бит син. Безгә һәрдаим киңәшләреңне биреп, ярдәм итеп яшисең. Гомерең озын, бәхетең гомерле булсын. Син тормыш язган сынауларны җиңеп, авырлыкларга бирешмичә, матур итеп яшисең. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, изгелеген тоеп яшәргә насыйп булсын. Алда гомер елларыңны да тормыш авырлыкларына бирешмичә, тынычлыкта, муллыкта, сәламәтлек белән яшәп үткәргә язсын иде. Рәхмәт сиңа, мең рәхмәт. Бар гомереңә булдың түземле, сәламәт бул, һичбер кайгы күрмә. Ходай олыласын үзеңне. Бар канатың язмыш кайырса да түзем булып яшә дөньяда. Без бәхетләре киңәш биреп яшәр кешебез булганда. Бала кайгылары күрми генә үткәрәле картлык көнеңне. Ходай бирсен ныклы саулык белән игелекле озын гомерне. Кадерле безнең өчен изгенең изгесе син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Иң изге теләкләр белән барлык балаларым, оныклары исеменнән Светлана, Резеда, Альберт.
Хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә озын гомер, сәламәтлек, исәнлек телибез. Исән-сау булыгыз.